илһамландыра шуннан. Диләрәне илһамландырдылар микән? Сез Корурманда, ялгышмасам шулай алар белән бергә элемтәдә булдыгыз дип әйтик инде. Менә нәрсәсе белән үзенчәлекле булды сезнең өчен әлеге төркем? Сүзне шуннан башларга кирәктер. Безнең Гомән Корурман спектакле, ул спектакль яңалык булды. Һәм спектакльнең уңышында менә музыкаль бизәлеш тә бик зур урын били. Менә монда әйтеп үтәргә кирәк, аларның режиссерны ишетә белүен, шуннан соң спектакльнең сюжеты белән янәшә бару, артистларны тыймлау, бу бик зур хезмәт. Мин инде шәхсән үзем әлеге спектакльдә без биюләрне башкарабыз, ягъни пластик кисем астында чыгыш ясыйбыз. Ягъни аларның иҗат җимеше белән, аларның музыкасы белән шулай 100% очрашабыз. Биюләрне куер алдыннан, аларның музыклары шул кадәр тирән, башта без хореограф белән берничә тапкыр шушы җырларны тыңлый идек. Менә аның мәгънәсенә төшенү өчен. Аннан соң инде бию салырга керешү, шулайрак барды процесс. Һәм әйтергә кирәк, менә аларның музыкасы йотып ала. Ул инде безнең артистлар өчен генә түгел, тамашачы да моны сизгәндер дип өметләнәм. Һәм әле спектакль тәмамланганнан соң да без шушы көй астында менә колакташы музыка уйнап торып, мин алар белән безнең илемдә тоташты дип уйлыйм. Чөнки ул аның нәшр спектакльнең уңышында, спектакльне тамашачыга җиткерүдә аларның өлеше зур. Тагын әйтеп үтәргә кирәк шунсында, спектакль безнең үзенчәлекле. Анда менә гади түгел, гади булмаган милли аһәң бар. Менә минемчә, алар шушы музыка аша аны җиткерә алдылар, аны тыймладылар. Һәм Корурманнан үзекне без рекламадан соң карап үтербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нокта тапшыру. Без бүген Джуно төркемен һәм аларның иҗатны яратучыларны әлеге студияга җыйдык. Һәм вакыт әйткәнчә, икенче өлешнең башында Корурманнан үзекне карап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. See